Дуслар, сәлем. Безнең заманда булачак җәрәхәтләре дәвалау бик модада. Мин дә бу турыда уйга калдым. Мәсәлән, авыл кешеләрендә булачак җәрәхәтләр нинди? Минемчә, һәр хәтирә ул җәрәхәт. Мәсәлән, бедрәфкә бару ул икенче бөтен дөнья сугышын узу кебек. Мин дә шунда төшәргә гел курка идем. Хәзергә дә травма булып калды. Минем дус кызым шунда бөтенләй ишелде. Бабай бик каты казыган, окоп дип уйлаган иде аны ахры. Тагын Кара Мунчага барганда, шул ук вакытта ничек чиста калырга ул бер аеруча тулы квест иде. Апатия һәм депрессия безнең бер сүз белән генә дәвалана иде. Яңгыр вакытында беркем дә эшләми. Мин булачакта ничек матур киенгәнне бер дә хәтерләмим. Алсу күлмәкме, сез нәрсә инде? Нәрсә турында? Зинһар, тагын бер җәрәхәт. Кибеткә барганда инде бу аерым тема. Анда без иң матур күлмәкне кия идек. Шуңа күрә минем бүген шулай киенүемә бер дә гаҗәпләнмәгез. Кибеткә җыенмадым бит. Ягез әле бер җыр. Балачакта хәтерлисезме, арбада барганда, сез арбада шумаган идегез мине. Ярый алайса, мин инде фил яшендә дип уйлыйм. Әти миннән сораган иде бер җыр җырлаганны. Мин уйлыйм шул вакытта, балачакта безнең гаиләдә тәртип бар иде. Зурлар сөйләгәндә бала тыңлый, мин бит тәрбияле бала, шуннан бер сүзсез кала идем. Аннары җәрәхәтле балада нинди күңелле җыр инде тагы көтәргә. Кемнең арбасына утырсаң, шуның җырын җырларсың әйтеме, монда бер дә туры килми. Күптән түгел мин Кәрим Тинчурин спектакленә барып кайттым. Гадәти тормыш күренешләрен шулай күрсәттеләр һәм сүз фразалары шулай таныш иде әле. Кызганычка каршы, кырдан утырган кешеләрнең күршеләрен көлеп утырганын карап тордым, тик миңа кызык булмады. Никтер ул минем балачакны искә төшерде, травмаларын искә төшерде, җәрәхәтләрне һәм психологка барга туры килде. Безнең әби-бабайлар терапия нәрсә икәнен күптән аңлый иделәр. Күңелсез булганда колак төбеңне чиләк төбе ясыйм сүз белән дәвалый иделәр. Тирән депрессия булса, авызны кан белән юам. Топографик кретинизм ярты сүздән дәвалана иде. Аннан кара инде. Авыл кешеләренең җәрәхәтләре алар шәһәргә килгәндә дәвалана иде. Анда бит тишекле бәдрәф булмаган иде. Курку хисе тиз дәвалана иде. Көтүгә бару, сыер саву, мәсәлән. Максат кую балачактан өйрәтелгән иде. Кыяр, помидор, тозлау һәм базга аны кую, киләчәкне уйлап кайгырту иде ул. Хәтерлисезме, балачакта тәртипсезләнсәң, баз астына качырам, базга төшерәм. Хәзер шәһәр яшьләре авылга киләләр, экотерапия дип атала ул. Җитмәсә, күп акча түлиләр аның өчен. Демәк, безнең балачак алай күңелсез түгел иде. Шуңадыр инде безнең депрессия юк. Хәтерлим, әти әйтә иде, мин сезне якты киләчәккә хәзерлим. Безнең шундый спецназ подготовкасы, тренировкасы иде инде ул.